Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 8 декабрь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле матур көн теләп калабыз. Тапшыруыбызның башында тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген Халыкара рәссам көне. 2007 елдан алып Дөнья халыклары сәнгате оешмасы тәкъдиме белән үткәрелә. Бу рәсем сәнгатенә битараф булмаган һәрбер кеше өчен истәлекле көн. Рәссам һөнәренең 1000 еллык тарихы бар. 188 ел элек, 1832 елда Петербург шәһәрендә патша Николай I боерыгы белән Хәрби академия ачыла. Бүгенге көнгә кадәр академия Россия армиясе һәм башка ил армияләре өчен хәрбиләрне уңышлы гына әзерләп килә. 1992 елның 8 декабрендә Россия Президенты указы белән Федераль казначейлык хезмәте оеша. Хезмәт үз эченә 87 территориаль органны берләштерә, федераль акчаларның кулланышын контрольдә тота. Саумысыз рубрикасының бүгенге чыгарылышында сүз соңгы вакытта аеруча таралып киткән вегетариан туклану турында барыр. Аның файдалы һәм тискәре яклары турында тапшыруыбызның даими эксперты, табиб, медицина фәннәре кандидаты Илдус Лотфуллин сөйли. Соңгы елларда э, Америкада, э, Көнбатыш илләрендә, Көнбатыш Европа илләрендә вегетарианство бик күп э, тарала. Бу чынлап та юкка гына түгел. Соңгы елларда менә үтә торган фәнни эзләнмәләр вегетарианствоның кеше организмына күп файдалы яклары булуын күрсәтә. Итне әз аучы кешеләрнең кан басымнары түбәнрәк, холестериннары түбәнрәк, алар симезләнү белән сирәгрәк авырыйлар. Ягъни вегетарианство ул чынлап та кеше өчен файдалы нәрсә. Мәсәлән, Америка Берләшкән гастроэнтерология оешмасы, ягъни Американың бөтен гастроэнтерологлары бер оешма рәвешендә оешып, вегетарианствога бәйле рекомендацияләр бирәләр. Шунда шул рекомендацияләрдә вегетарианствоның чынлап та күп файдалы яклары булуын күрсәтәләр. Канадада диетологлар оешмасы шулай ук менә бу Америка гастроэнтерологларына кушылып, шулай ук 2011 елда менә мондый оешкан рекомендацияләр ясыйлар. Алар да шулай ук менә бу вегетарианствоның кеше өчен бик күп файдалы яклары булуын күрсәтәләр. Ләкин монда бик зур бер но бар, ләкин вегетарианствога бирелгән кешеләрдә аларга җитми торган элементлар бар. Әгәр дә кеше ит ашаудан баш тарткан икән, ул менә бу элементларны дару рәвешендә яисә БАД рәвешендә эчәргә тиеш. Беренчедән, бу витамин В12. В12 ул кеше өчен бик мөһим витамин, ул иттә генә бар. Ит ашамаучы кеше менә шул витамин В12 җитмәвенә дучар булырга мөмкин. Мәсәлән, безнең беренче балалар больницасында кайчакта менә бу ел өч бала үтте безнең отделение аша. Әниләре ит ашаудан баш тартканга күрә, бу балаларның кан проблемалары башланды. Без аларның өчесенә дә икешәр, өчәр тапкыр кан салырга туры килде безгә. Шуның өчен вегетарианство белән шөгыльләнгән кешеләр, ит ашаудан баш тарткан кешеләр елга иң әзендә ике-өч ай витамин В12 эчәргә тиеш. Икенчесе ул тимер. Шулай ук бик киң таралган проблема. Ит ашаудан баш тарткан, мәсәлән, яшүсмерләрдә, алар шулай ук безнең больниста, безнең хастаханәдә булалар кайчакта, шулай ук кан авырулары башланырга мөмкин. Шуның өчен мондый кешеләр вакыт-вакыт, елга берничә ай тимер дарулар эчәргә тиеш, тимер препаратлары эчәргә тиеш. Әле бит вегетарианствоның веганство дигән формасы да бар. Ул кешеләр ит кенә ашамый, алар бөтенләй хайваннан килә торган ризыкларны ашамыйлар. Сөт эчүдән, сөтле ризыклар ашаудан баш тарталар, йомырка ашаудан баш тарталар. Ул кешегә вита, ул андый кешеләргә витамин Д бик начар формада җитмәскә мөмкин. Шуның өчен менә андый төр ашауга бирелгән кешеләр витамин Д эчәргә тиеш. Шулай ук башка микроэлементлар, мәсәлән, веганствога, вегетарианствога бирелгән кешеләргә, мәсәлән, цинк җитмәве мөмкин, селен җитмәве мөмкин. Болар ул кадәр зур проблема түгел, ләкин аларны вакыт-вакыт микроэлемент, поливитамин рәвешендә менә бу җитмәүләрне бетерергә кирәк, тутырырга кирәк. Ә бөтенләй әйткәндә, вегетарианство ул файдалы нәрсә, ул кеше өчен файдалы нәрсә. Туры эфирда Хәерле көн Татарстан тапшыруы. Матур көн, күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Батырлыкта матурлык дип әйтәсе килә бүгенге кунагыбыз турында. Беренчедән, ул бәхетле хатын-кыз. Икенчедән, безнең коллегабыз, радиожурналист. Алай гына да түгел, Татарстанда популярлашып киткән FM дулкынында эшләүче Тәртип радиосының баш мөхәррире. Ничек нәзакәтле ханым радиога җитәкче булырга батырчылык иткән? Бу сорауны мин аның үзенә юллыйм. Студиябезнең кунагы, Ризәлә Исмәгыйлева. Хәерле көн, исәнмесез, Ризәлә ханым. Әссәламегаләйкүм, Эльза. Ризәлә ханым, сез Тәртип радиосын халык радиосы дип игълан итәсез. Нәрсәгә нигезләнеп сез шулай дип әйтәсез? Ул чыннан да шулай. Аның әгәр дә ул теге халык радиосы булмаса, Аллаһ Тәгалә аңа шундый тагын яңадан туу бәхете бирмәс иде ничәнче мәртәбә дип әйтәм инде. Президентыбызга иң беренче рәхмәт әйтәсем килә, халыкка шундый зур бүләк ясаганы өчен. Ә халык радиосы дигәннән без бит инде әйтәбез, тәртипле халык югалмый, татар тәртипсез була алмый дибез, димме? Ул чыннан да халыкныкы, чөнки еллар дәвамында сусаган, ишетмәгән җыр-моңнарын ул халыкка кире кайтарды. Менә хәзер без кайсы гына радио-телевидениене ачсак та, инде Аллага шөкер, бөтенесе дә бу әйбернең кирәк икәнен аңлап алып хәзер яңгыраталар элеккеге җырларны. Ә Тәртип эшли башлаган вакытта әле ул беренчеләрдән булып шушы сындыкны ачып, кемнәрдер анда теге нафталин исе килә дип әйтсәләр дә, име элекке сыйфаты начар дип әйтсәләр дә, без барыбер ул җырларны дөньяга чыгардык. Чөнки үзе исән-сау була торып та, менә без ачылган вакытта үзенең җырларын ишетмичә тилмергән бер буын безнең төшеп калган иде. Шуңа күрә аларга да зур бүләк булды, халыкка да. Халыкка нәрсә кирәк икәнен тоеп эшли алу бик зур бәхет инде ул. Һәм халык та моны аңлап сине кабул итсә, ул икеләтә бәхет. Без бик бәхетле бүгенге көндә, Аллага шөкер. Халык та кабул итә, үзебез дә яратып эшлибез. Ә сез радиогызны ни күпмедер дәрәҗәдә локаль радио дип кенә кабул итмисезме? Чөнки бүгенге көндә сез Казанга эшлисез һәм шулай ук Яр Чаллыга. Әйе, Казанда без 93 тә 1 FM ешлыгында, бу яңа ешлык инде безнең, һәм Чаллыда 90 да 2 FM ешлыгында. Һәм Казан белән Чаллы әйләнәсендә 100 чакрым булган районнар, авыллар безне рәхәтләнеп тыңлыйлар бүгенге көндә. Ләкин алдагы максат, безнең беренчедән инде интернет аркылы безне бөтен дөньяда тыңлый алалар, Аллага шөкер, хәзер дә. Хәзер менә подкастлар эшләү белән шөгыльләнәбез инде без. Аннан да кереп тыңлый алалар, сайтыбыздан да кереп тыңлый алалар. Һәм телефон кушымтасы да бар шулай. Телефон приложение дип әйтәбез инде, телефон кушымтасыннан да тыңлый алалар. Ә алдагы максат инде безнең бөтен Татарстанның Татарстанның бөтен төбәгенә дә барып җитү. FM ешлык аша. Интернет аша бөтен дөньяга, ә инде FM ешлык аша. Әйе, тормышка ашсын инде бу теләкләрегез. Амин, амин, амин. Сезнең сайтка кереп караган идем, именно безнең команда дигән шундый бер бүлек бар анда. Карасам, анда бары тик 5 кенә кеше. Шуңа карамастан да сез зур итеп безнең команда дип язып куйгансыз. Минем уйлавымча, менә ике кеше дә бер үк фикердә булса, фикердәшләр булса, ике кеше дә команда булырга мөмкин бит, димме? Ә киләчәктә киңәергә уйлыйсызмы бу яктан? Әлбәттә, уйлыйбыз. Алла бирса, һәрбер өлкәдә үз кешесе булачак инде Тәртип Нәгыймә. Биш кеше ул менә бүгенге көндә Минем өчен ул инде күп дип әйтәсем килә, чөнки 4 ел буе мин бер үзем генә утырдым. Килеп тапшыру эшләүчеләр булды. 4 ел мин теге дәүләт эчендә дәүләт дип инде Болгар радиосы эчендә эшләдек бит инде без. Аллага шөкер, алар югалып калмаска безгә шундый мөмкинлек бирделәр. 5 кеше әлегә без инде әйтергә яратабыз, бик горурланып, тәртип 5 дибез. Чөнки бар да яхшы дигәнне аңлата инде бу безнең халык телендә. Әлегә безнең менә мин үзем Һәм минем ярдәмчеләрем инде ул безнең башкарма продюсер Айваз Садыров һәм э, программалар буенча без э, тәртиптән беренче көннән башлап бергә эшләгән э, алыштыргысыз хезмәткәр дип әйтәсем килә Ләйлә Гимадиева Ялалова һәм музыкаль мөхәрриребез бар инде безнең Ләйлә Шагиева, ул да шулай ук без инде Дулкын чорыннан таныш, Дулкын радиосыннан башлаган кешеләр бит инде без. Музыкаль мөхәррир эшен алып бара һәм безнең инде Таныту белән шөгыльләнә. Инде исемен әйтешкә үк бөтен кешегә дә таныш Айсылу Лерон, Ләбиб абый Леронның кызы. Ул инде радиоларда тәҗрибә туплаган. Шулай ук бөтенесе дә тәҗрибәле кешеләр һәм фикердәшләр дип әйтәсем килә. Чөнки ул, сез әйткәнчә, бүтән оешмалар белән чагыштырганда бу команда бик кечкенә кебек, ләкин ярты сүздән бер-береңне аңласаң, Әлегә бу безгә җитә. Ә Алла бирса, алда безнең э, теге тон студия дип әйтәбез бит инде, яздыру студиясенә кешеләр аерым аласы кешеләр күп, әле яңалыкларыбыз эшкә керешмәгән. Шуңа күрә алда киңәербез дип ышанам. Планнарыгыз зур. Планнар зурдан, Аллага шөкер. Татарча белмәгән татарлар өчен дә яратып тыңлый торган радио эшлисе килә дип әйткән идегез сез бер әңгәмәдә. Менә соравым шундыйрак. Э, ни өчен соң без татарлар татарча белмибез? Еллар буе, дистә еллар буе сөйләшәбез. Ни өчен шулай, сезнең фикерегез? Беләсезме нәрсә, бу теге бер бер-ике кешегә генә бәйле әйбер түгел, бу сәясәттән дә тора торгандыр, бу инде еллар буена җыелып килгән нәрсәдәдер. Ләкин безнең максат теге кемнедер гаепләп утыру түгел инде, барыбер шулай булган инде, берниндидер югалган буын барлыкка килгән име, ләкин аны кире кайтарып буладыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә Тәртипнең алга тезелгән планнары, максатлары арасына без керттек инде шундыйны, хәтта менә татарча белмәгән, ләкин күңелендә бит инде ул татар барыбер, шу татарларның да татарлыгын уятып, безне тыңлап, үз теленә мәхәббәт тәрбиялисе килә инде. Безнең максат шундый. Бәлки ул ике телдә бара торган тапшыру булыр. Әлегә теге бөтен нәрсәне дә ачып бетереп, алдан мактанып утырып булмый инде. Ләкин э, без ул максатка да ирешербез дип ышанам, чөнки барыбер күзәнәкләрдә, тамырларда ята инде ул татарлык. Һәм аны хәзерге көндә менә без бит инде хөкүмәткә сылтарга да бик э, теге җайлы гына иттереп мәктәпләргә дә сылтыйбыз. Мохит тәэсир итә, ансына бер сүзем дә юк. Ләкин Без иң беренче үзебездән торганны эшләргә тиешбез. Без кешене берничек тә гаепли алмыйбыз, әгәр дә без өйдә үз балабыз белән үзебез татарча сөйләшмибез икән. Менә без теге урысча белмибез дип әйтмим инде, беләбез, ләкин балалар мәктәптән кайткач алар бөтенесе сиңа урысча дәшергә, эндәшергә мөмкин хәзер. Оныклар бигрәк тә. Әгәр дә син аларга урысча җавап бирәсең икән, шуннан башлана инде эшнең башы. Ә җавап бирмичә, мин урысча белмим шул, улым, дип әйтсәң, без шундый хәлләр булды, балалар бакчасыннан кайткач та була инде ул, мәктәптән кайткач та була. Монда гаилә дә бик зур роль уйный. Мохит уйный да уйный, ансын э, теге урамда барыбер алар ничектер менә хәзер э, карыйсың бит инде, авылларга кайткачтын да туганнан туганнар дип әйтәбез. Алар бит инде татар гаиләләрендә тәрбияләнеп үскән балалар. Алар кайталар да рус телендә сөйләшә башлыйлар инде үзара. Ага, безнең инде әни әйтә инде Иванский марҗалары кайтты ди. Шундый. Аннан соң әйдәгез әле күчегез дип күчереп менә шулай эшлибез. Мәҗбүри, мәҗбүри булмаса булмый. Чөнки безнең бит менә читтә яшәүче татарлар алар ниндидер акцент белән булса да, алар үзләре дә, балалары, оныклары да татарча сөйләшәләр, саклаганнар алар шунда чит милләт арасында да. Безнең, ничек дип әйтим инде, ул бит үзеңдә булган әйбернең беркайчан да аның кадәр кадере булмый торгандыр. Югалтып караганнан соң гына кадере була торгандыр. Читтә алар теге тилмереп, татар күрергә тилмереп яшәгән кешеләр, алар ничектер саклыйлар, кадерлиләр дип әйтәсем килә. Ә бездә бөтен мөмкинлекләр барыбер бар. Беркемнең дә авызын беркем дә җапмый, син татарча сөйләшмә дип. Бәлки кайсыдыр елларда булгандыр ул көлү татарча сөйләмнән, ә хәзер бөтен мөмкинлекләр дә бар. Тел өчен дә, дин өчен дә. Шуңа күрә кешегә сылтарга кирәкми, һәркем үзеннән башласа бик яхшы булыр иде. Тәртип шуңа ярдәмче була. Тел дигән дәрья э, бар дигән тапшыру чыгамы сездә? Чыга. Әйе, нәрсәләр турында анда сөйлисез? Гөлфия апа Мөхәммәтгәрәева, бу безнең лаеклы ялдагы укытучы. Ул безнең Тел дигән дәрья бар тапшыруын гына түгел, Саф вә Раушан көзге, Сабыйга, Тукай укулары, бик күп тапшыруларыбызның авторы. Хәтта менә Фоат абый Галимуллинның сүзе искә төшә, бу сорауны сез биргәчтен, Карале син аны, гап-гади бер авыл укытучысы галимнәр авызын ачып тыңларлык нәрсәләр сөйли, дип әйткән иде, әйме? Чөнки Гөлфия апа ул шундый гади телдә, Теленең менә синең аның тапшыруын, әгәр дә хәзер инде подкастлар да бар, кереп тыңлап карагыз әле, әйме, Тәртипнең сайтыннан да, подкастлары аша да. Гөлфия апаның тапшыруын тыңласаң, үзеңнең татарча белмәгәнеңә оят була. Менә шундый ул теге ниндидер акыл да өйрәтми, юлыймы? Ниндидер нечкә кылына тия, укытучы буларак, аның теге психолог буларак та ул э, нитә инде, балалар белән эшләгән кешенең бит аның бирү алымы икенче төрле. Галимнәр бер төрле белә телне. Ә менә укытучы ул мөгаллим. Галим генә түгел, мөгаллим дип әйтим әле, галим зуррак булса да. Чөнки мөгаллим ул баланың психологиясен белеп эш иткән кеше гомер буе, ул тыңлаучыга да шулай ук тәэсир итә, беләсезме сез шуны? Ул шундый гади итеп, аңлаешлы итеп аңлата, анда өйрәнмәс җиреңнән өйрәнәсең телеңне. Тыңлагыз Тәртип радиосын, туган телегезне саклыйсыгыз килсә дип әйтәсем килә инде. Әйе. Сез әле э, иҗади кеше дә, шигырьләр дә иҗат итәсез. Бүгенге көнебездә менә тамашачыларны шатландырмасыз микән шигырь укып? Сүзләрен онытмасам, мин гадәттә шигырь язган кеше үзенең э, шигырьләрен яттан белми бит ул. Бәхет эзлим, дөнья күрәм диеп киткән идем туган ягымнан. Төшләремдә кире кайтыр өчен төн җиткәнен көтеп зарыгам. Хыялымны иңгә канат итеп, Очам гына туган өемә. Ул да мине бик юксынган күрәм, Тибрәтә күк бишек көенә. Буйларыбыз күккә үрелсә дә, Тамырлар шул җиргә бәйләнгән. Чишмәләрнең серле челтерәве без сөйлисе сүзгә әйләнгән. Туган өем, нинди рәхәт синдә! Эшләсәм дә армыйм тамчы да, Йокламый да туя йокыларым, Рәхәт синдә, рәхәт барсы да. Бала чагым күзәтәдер төсле, Бакча башындагы таллыктан. Төн йокламый көткән әни сыман, Ул да мине көтеп зарыккан. Тәпи басып киткән идәннәрем Сүзсез генә табан иркәли. Чаларса да чәчем, синең өчен Бала булып калам микәнни? Туган өем, шундый рәхәт миңа, Барлыгыңны гына белсәм дә. Сиңа кайткач, мин гап-гади бала, Кем булсам да, кая йөрсәм дә, Җанга якын кешеләрем белән Кайнап яшим серле калада. Әмма төшләремдә ялан аяк Болын буйлап чабам һаман да. Ой, бик матур, дулкынландыргыч булды шулкадәр. Туган як һәр кешегә бик кадерле инде ул. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Барысы да тәртиптә булсын дип теләк телисе килә. Амин. Тәртипнең аның шигаре шундый, үткән белән көткән арасында серле күпер килә саласы, түкми-чәчми милли хәзинәне чорлар аша озата барасы дибез. Шулай озата барырга язсын, халыкның да, җитәкчелегебезнең дә һәм үзебезнең дә теләк-ышанычларыбызны аклап, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.